малай кызмы? Җиддияте әмиме? Безнең мәзәкәләрне күрәсегез килмиме? Кызык тамашада үзеңдәсен катнаш, киножурна күрсәтә экраннарда ералаш. Экранда ералаш. İsen misiniz bağlar? Кил монда. Килмейм. Барыбер көп тутам. Туган тел, иматур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Туган тел, иматур тел, әткәмнең 6. класс. Siz meni ишетәсезме? Син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе. Хайруллина. Дураксың, Фатах. Менә Гөлзә Шәрифләновна килсен генә, мин аңа барысын да әйтәм. Миләүшә, мин монда. Әйтеп кенә кара. Таныш. Чәчәкнең төп өлеше селкәмәчләрең һәм җимешлек. Аларның тирәсендә тирелегән урнашкан. Белдегезме? Тыңладыгызмы? Кашапова шоуны туктат. Сафиуллин. Фаттахов. Шакирзянов, уян әле. Туган тел һәр вакытта ярдәмең белән сине кечкенәдән аңлашырга. София, син класста иң акыллы кыз бит. Әйт әле зинһар өчен, син мине күрәсеңме? Бе. Хакимов. Тем. Бу магнит бураннары. Кичә радиодан кисәткәннәр иде инде. Әйе. Ахметшин. Юкмы? Икеле. Ничек икеле Гөлзә Шәрифяновна? Ганеев. Юкмы? Килмәгәнмени? Икеле. Кашапова шулай ук килмәгәнмени? Икеле. Нигә миңа икеле? Ризаев. Ул да юкмы? Икеле. Нәрсә? Гөлзә Шәрифяновна, сез безне күрәсезме? Без бит монда. Гөлзә Шәрифяновна, сез ширләмисезме? Башыгыз авыртамы әллә? Нәрсә соң булды сезгә? Апа, ишпишмак ашыйсызмы? Сез мине күрәсезмени? Без бит бары тик шаярттык кына. 1 апрель белән сезне. 1 апрель белән. Хәзер барыгыз да урыннарыгызга утырыгыз. Икелеләрне төзәтә башлыйбыз. Контроль эш. Экранда ералаш.